Азатлык радиосы сөйли. Şiiriyetimiz sahifelerinden. Совет режимі тарафынан татарларның Қырымнан сүріп шығарылуына 37 ел толды. Хақсызлықны бітірмәділер. Шушыңай біле үлкен шағыр Нури Арсланның «Диңгіз ярында» деген шиғырын тапшырабыз. Аның сәнғатша фикірі Қырым татарларының язмышын шағылдыра кебек. Рәссам табиғат күренешләрен түрлі буяулар белән киндергә төшергән кебек, шағир Нури Арслан абзый Қара диңгезгә күз салып, бөтен бер халыкның башына килгән тарихи бәлане, тарихи фаҗиганы читләтем, аллегорик алымнар белән сурәтли. Диңгез өстендә моңсу гына, ялгызы гына пышынып очкан акчарлаклар, диңгез дулкыннарының ярсулы рәвештә ярга бәрелүе, хәрабәләр, хыялдагы ерак үткәннәр, ханнар, сарайлар, көчсезне кызганмаган көчлеләр, булар барысы да тик бер пейзаж гына түгел, ачы бер тарих. Качандыр татарның хәләл җире булган Кырым турында эчке кичерешләрнең бер яңгырашы, гәүдәләнеше. Нури Арслан абзыйның «Диңгез ярында» исемле шигырен укыганнан соң, Кырым татарларының фаҗигале язмышының тарихи һәм фәлсәфи сәбәпләре турында уйланасың. Йөрәктә ярсулы тойгылар кайный. Башта фикерләр дә улый. Гуманист Нури Арслан аның белән бергә миллиондаган татарлар пышына. Электә таврлар яшәгән бу ярда. Мин, дәрвиш сокланып чиксез киң суларга, хыялга өртелеп, күземне йомам да, бирләм онтылып, уйларга. Түбәсе булытта мондагы тауларның, исәбе булмаган мондагы ярлыларның. Кем көчле, шул килгән, кем җиңгән, шул кергән куйнына кермәндәй ташкыя ярларның. Бу илгә килгәннәр, юнаннар, җинвәләр, хазарлар, төрекләр, басмаган кем аяк, диңгездә акчарлак, тауларда бөркетләр, шаһитлар күргәннәр, кыйналган гел бу як. Тавр илендә, дөньяның чигендә яшәүгә юл ярып, кылычлар уйнаган, баскыннар тынмаган, кызганып тормаган көчсезне көчлеләр, җир сыкрап елаган. Кан куеп, яшь түгеп, сугарып ташларны йөргәннәр кешеләр. Аннан үз башлары шул ташлар астына мәңгегә күмелгән. Янгыннан, сүремнән, кирмәннәр көлөннән, тузаннан болытлар ашкыннар һавага. Син кайда карама, хәрабә. Ташларга язылган ел язма күк алар, сөйлиләр бүгендә, узса да заманнар. Күпме ир, Җиһангир исемсез югалган, ә халык юлында мәңгелек эз калган. Кипарис, чинарлар эчендә ялта яр, узыша пальмалар, кәстәнә, анарлар, яртлар чумган да ял итә аюдах. Очан су, җилкән тау, кайда бар мондый як? Таштаулар өелгән диңгездән чигенеп, иң өстә ай питри, күкрәген киереп, мәхәббәт түбәсен күтәргән айларга, ә диңгез тын ята, калгандай хайранга.
тын ята. Ул менә кузгалыр бер заман. Күтәрер чал башын, һәм шашар ул тәмам. Тузгыр ак яллары ташланып таш ярга, мәңгелек тауларны аударып ташларга. Кыялар батканчы, күбеккә батканчы ул кайнар, сикерер. Күкләргә атылып алмаздай ватылып, тамчылар сибелер. Һәм тынар зур диңгез көзгедәй тип-тигез, ятар ул ялтырап, тауларга төбәлеп. Чарасыз аптырап, баш тартып ярсудан, кыйналган тән сыман, ятар ул күгәреп. Ник кара дигәннәр, күк бу диңгезне. Күрикче дөньяны, шигырьдә бер синсез, күрдем мин күп диңгез, күрмәдем тик кара диңгездән зәңгәрен. Ник кара, белмәссең дөньяның хәлләрен. Шул диңгез, шул таулар сулышында узганнар туела, ишетелә тузанга тузганнар. Хыялда бер ерак үткәнгә юнәлсәң, ни гаҗәп, уеңда шуларны күрәлсәң. Ханнар һәм каганнар килгәннәр, киткәннәр, гомерләр үткәннәр ничә йөз. Тик ташта да кала халыклар салган эз. Без генә кай вакыт ят итә белмибез. Әйләнә тирәбез бик тыныч булганда, онытабыз тетрәүсез тын тормыш куганга. Сора син диңгездән, ул шаһит, ул күргән, күпме яу карабы суларга күмелгән. Сора син ташлардан, ничәмә кирмәннәр җимерелеп, хәрабә хәленә килгәннәр. Дәһшәтле давыллар күргән бу урманнар, карт тарих еракта, томаннар, томаннар. Сарайлар берсеннән берсе шәп. Патшалар һәм ханнар калырга бер яшәп, бу мәрмәр йортларда гыйш-гашрәт иткәннәр. Сарайлар калганнар, ханнар беткәннәр. Халыкның тирләре, күз яшы, каннан шул гүзәл сарайлар бизәге алынган. Калмаган патшалар, ханнарның изе дә, тик калган сарайлар халыкның үзенә, кояшның җылысы, диңгезнең сулышы, тауларның һавасы. Бик килә минем дә иркенләп бу җирдә сулыйсым, җаныма бер дава аласым. Уйласам, күпме дау булган бу Кырымда, яшәү дип күпме кеше, күпме җан кырылган. Без менә исән сау, аяк астында тетри җир, тетри тау. Ул җанлы, ул сулый, бараның тавышы, бараның сагышы. Сакла дип исеңдә корбаннар исеменнән сауларга ул сөйли зур, авыр язмышны. Корбаннар ядына тын тора таштаулар, диңгез үзенчә бер тынар, бер шаулар. Ул зәңгәр суларның күкләргә ашырып һәм төшеп түбәнгә ташларга баш урыр. Тауларга килешә мәңгелек тантана, диңгезгә, гомергә тынычлык юк аңа. Ул менә бүген дә көчәйтә сулавын, ватылган бәллүрдәй, чәчрәтеп суларын, ярдагы коймага килә дә төртелә, өстендә акчарлак, бер елый, бер көлә. Tedren dingiz, güzel dingiz, ay güzel dingiz. Күп яуларны күргән диңгез, күргән ул диңгез. Тау батыр Искәндәргә, Искәндәргә, җанды
батын бирген диңгез, бирген ул диңгез. Әдрән диңгез, зәңгәр диңгез, ай зәңгәр диңгез. Култыклары 108, ай 108. Үзенең батыр улларына, көрәждәтен бирген диңгез, бирген ул диңгез. Азатлык радиосы сөйлей.